Рәхәт сәяхәт поезды җомга көнне 1-нче юлдан кузгала. Китү вакыты 17 сәгать 30 минутта Болгар радиосында. Сәлам дуслар, Айгөл белән сәяхәткә киттекме? Әйдәгез бергә. Дуслар, күрәсезме, нинди матур җирдә мин? Иң мөһиме, могҗизаларга ышанырга кирәк. Хыяллар шул очракта гына тормышка аша. Әлбәттә, һәркемнең күңелендә йөргән хыялларының тормышка ашуын телибез һәм һәр барчабызны да якынлашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Ни генә дисәк тә, сәяхәтләр тукталды, кунакка йөришергә ярамый. Әмма дә ләкин күңелебездә бәйрәм рухы сүнмәсен иде. Һәм яңа елда да Айгөл белән Рәхәт сәяхәт итик дип чакырып калам.